Исерек килеш транспорт белән идарә итүчеләрне ничек итеп акылга утыртырга Россиянең эчке эшләр, сәламәтлек саклау, юстиция министрлыклары әлеге кешеләргә карата җинаять эшен кузгату турында тәкъдимнәр әзерли. Тәкъдимнәр 1 ноябрьгә кадәр җыела, әлеге четерекле теманы хәбәрчебез дә өйрәнде. 2020 елның язы асфальтта исерек 2 ир утыра. Җәйлүләр юлында 12 яшьлек малайны бәрдергәннән соң машина итүче пассажиры белән качып китәргә тырышкан. Аларны битараф булмаган үтеп баручы тоткарлаган. Ребенку вам не жалко, что ли? Ребенку вам не жалко, говорю, что ли? Исерек көенчә рульгә утыручыларны көн саен тоткарлыйлар, унлап иртүчене. Тик юлларда исерек иртүчеләр гаебе белән фаҗигаларны булдырмый калу мөмкин түгел. Россия вице-премьеры Марат Хаснуллин исерек шоферларга карата чараларны катгыйландыру башлангычы белән чыкты. Наркология диспансерына исәпкә кую мәҗбүри була. Каба законны бозган өчен җинаять җаваплылыгы һәм гомерлеккә машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итү карала. Хәмер кулланырга яратучыларның корал белән идарә итү хокукында шиклеләр. Күпләр бу чаралар белән килешә. Нынешние мягкие, то есть. Ну, конечно, мягкие. Что? Если пьяный, потом через несколько лет опять попадается. Ну, что это? Непорядок. Ну, человек не исправляется. Россия Автомобиль Федерациясендә дә исерек килеш кабат рульгә утыручыларга җәзаны катгыландырырга кирәк дип саныйлар. Там слова за свои поступки, в данном случае это поступок. Бу очракта рульгә исерек хәлдә утырган өчен җаваплылык хиссен күпкә арттырырга кирәк дип исәплим. Җаваплылык туймаган кешеләргә карата шикләүләрне көчәйтү зарур. Андыйларга эш урыннарында да таләпләрне катгыландыру файдалы булыр иде. Хәзер эчке эшләр, сәламәтлек саклау, юстиция министрлыклары гамәлләрне килештерә. План 1 ноябрьгә кадәр тапшырылырга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.